Яшын бит әле массажга йөрү, бассейнга йөрү, үзеңде карарга керә. Ишеттеңме әле Гөлдар? Ерсе Флорида Исмәгыйлова бар бит. Шул Таиландка барып массажларга өйрәнеп кайткан икән. Тиздән эфлә салон асам ди. Улай һавага язылырга кирәк әле. Языл окшаһа, мин әле һөйләрмен, мин дә барырмын, яраймы? Юк сүз монсын, инде массаж. Мин бит артист җырлыйгына беләм, шуңа күрә массаж салонын ачыр өчен, бәлки инде аның массаж эшләвен мин чынлап та беләм дә, өйрәнергә дә тырышып карадым. Әмма ләкин аның ачуы, ябуы, аның налоглары, мәшәкате бик күп, ул бик зур эш. Үзебезнең менә Башкортстанның баш каласында шундый салоннар ачып җибәрергә. Шуңа күрә монысын булдыра алмалмын әлегә димен. Чынлап та яңа елга тиклем кышны әзрәк инде салкын вакытларын җылытып алыр өчен Әмир белән тормыш иптәшем Әмир белән без Таиландка барып кайттык һәм без яшәгән урынның кырында гына филләр торган ферма бар иде. Шул бер филнең бәләкәч кенә 1 айлык бәбие булган. Һәм ул инде фил баласы, мин гомумән филне якыннан беренче тапкыр күрдем. Мал туардан да мин һәр вакытны куркып яшим, нишләптер куркам мин хайваннар кырына якын килергә. Әмма ләкин монда инде шул бәләки фил кырына шул хәтле якынаясым килде. Шуңа күрә көн сайын барам да басам. Тайсылар бик ниндидер алар гади кешеләр. Без инде чанг дигән, фил дигән тәрҗемә иткән вакытта утрауда булдык. Алар шул тиклем якты кешеләр күңелләре белән, алар шул хәтле гади, ничектер аларны хәтта менә кояш белән тиңләйләр. Аларның гел елмаялар һәм син аңа танышмы, таныш түгелсең, ничектер сиңа тиз якыная. Мин инде гел күренеп йөргәч, фил кырына җитәкләп тә алып бара башладылар, тоттырып та карадылар бәләки филне. Шулай итеп мин хәтта алар арасында алар миңа өйрәнсен дип эшләргә дә тырышып карадым. Үлән дә бирәм, үлән дигән инде аның чәнечкеле тиярлек түгел, шундый үсемлекләр ашыйлар һәм фил баласы кырына килеп, аны сыпырып, аның хобытын, борынын тотып карарга инде тырыштым. Ул бөтенләй кызык икән, шул тиклем кызык. Хайваннарга өйрәнебрәк һаманда яшәсәм, бәлки үземнең хыялымны да тормышка ашырырмын дип уйлыйм. Мин шул тиклем атта йөрисем килә, аттан курыкмаска өйрәнәсем килә. Кайсы якларга барсам да, ул барыбер үзеңнең туган ягыңны, туган йортыңны, яшәгән урыныңны сагынып, ашкынып кайтасың кире. Һәм инде безне күбрәк бит инде туган ягыбыз белән моңыбыз, җырларыбыз бәйләнештә тора. Шуңа күрә шулай йөреп кайткач, канатланып, ял итеп кайтасың да, яңадан җиң сызганып эшкә тотынасың. Эзләнүләр, яңа җырлар. Инде шуны әйтәсем килә, Таиландта без 2 клипка төшердек материал, һәм инде тиздән аны безнең җыр моң сөючеләр күрерләр дә, һәм шуны әйтәсем килә, кайда гына йөрсәң дә, менә шушы тәэсиратлар безгә ниндидер канат куя, ниндидер тәреш бирә, дөньяны күреп йөрү, ниндидер ачышлар эшләү өчен ниндидер илһам китерә үзеңә. Шуңа күрә минем әйтәсем килә, мөмкинчелекләрегез булса, хөрмәтле дуслар, ничек тә матди яктан туплап барысында шушы дөньяны күрергә тырышып калыйк әле.